Сага кім ләкті? Тюняев. Мен Акчурин. Кім олар? Гугуны куанырға ерен. Сенікі табиб, микрохирургия, реплантация, реконструкция. Тұқта, артық көп. Менікі астрофизик, йодузлар, галактикалар. Мен өзі башадым енді. Оның квант модулі һәм гранат телескопы Мир орбиталь станциясында эшләгән икән. Кыскасы, икесе дә галимнәр. Тағын шығыш әсәрләргәме? Уф, ардым. Авыр түгел, алар турында күп нәрсә язылган. Алсу, син кем булыр идең? Табибмы? Астрофизикмы? Нинди сәйер сораулар? Бигрәк сәйер. Хәзер кызыграк профессиялар бар. IT белгече. Компьютерда эшлисең, ә үзең теләсәң инде илдә яши аласың. Иң яхшы профессия блогер. Йөрисең, язасың, интернетка чыгарасың. Сез белмисезме? Блогер булырга теләсәң, кайда белем алырга була? Таптың кешене сорарга. Кая чабасың? Мені завуч эзли. Завуч түгел, укул укыту мөдире. Артык күп сүз. Әйтеп бетергәнче ул мине табар. Кем сине табар? Синнән дә җитезрәк хулиган юк инде монда. Әйе, мин бик җитез. Ә ул бик хәйләкәр. Әти әйтте, төпле эш кирәк. Икътисадчы мәсәлән, сату менеджеры, яки хисапчы. Аларга һәр вакыт ихтыяҗ бар. Шундый профессияны сайларга кирәк. Ого, нинди сүзләр. Ихтыяҗ. Андый сүзләрне аңлар өчен тәрҗемәче кирәк булыр. Төр Айнурға булышасы келе. Мин завучка, мөдиргә барам. Илче буларак. Хәлен сорармын. Илче, искиткеч эш. Бүген Казан, иртәгә Париж. Иртәгә Алсу шығыш әзерләргә кирәк.